Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 телеканалында турдан-тур эфирда мәдәни ағарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Колфак киген татар кызларына карап сыкланмый мөмкин түгел. Әлеге баш киеме элек-электән сафлык, паклык билгесе булып санала. Бүгенге тапшыруыбыз бик кызыклы һәм файдалы булырга охшап тора. Чөнки без колфак тегүсерләренә төшенәчәкбез. Кунагыбыз кул остасы, татар теле укытучысы һәм бик шибәр Илүзә Садриева. Хәерле көн, исәнмесез Илүзә? Хош килдегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Ничек кәефләрегез? Яхшы, Аллага шөкер, үзегезнең хәлләр ничек? Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турдан-тур эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Илүзә, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, башта сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул сезнең хакта һәм бай эшләрегез хакында булыр. Бергәләп карыйк әле. Бүгенге кунагыбыз Илүзә Садриева. КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты студенты. Казан шәһәре 180нче күп профильле гимназиясенең татар теле укытучысы, милли стильдәге кул эшләре остасы. Илүзә Күкмара районы Яңа Сәрдек авылы кызы. Аның кебекләр турында бар яктан да килгән диләр. Чөнки кайсы гына эшкә алынса да, булдырып чыгасына шикләр юк. Кул эшен ул күңел тынычлыгы, рәхәтлек бирүче ял итүнең бер төре дип белдерә. Түбәтәй, калфак, изүләр тегү, кулъяллык чигү кебек эшләрне үзе генә башкарып калмыйча, белем бирүче мәктәбендә миллилеккә бер адым дип аталучы түгәрәк тә оештырып җибәргән. Киләчәктә исә бу юнәлештә тукталмыйча, хаситәләр дә әзерләргә керешмәкче була. Менә шундый милли җанлы һәм бик тырыш кызларыбызның берсе бездә бүген кунакта. Илүзә, менә сез тудырган матурлыклардан безнең өстәлебез сыгылып тора дип әйтсәм дә дөрес булыр. Әйдәгез әле башта эшләрегез белән танышыйк әле. Мин Түбәтәй дөньясына ничек кирип киттем соң? Әлбәттә, иң беренче шуннан башларга кирәк булар. Мин үзем Күкмара районы Яңа Сәрдек авылыннан. Кичкенә вакыттан ук, балачак вакыттан ук кул эшләрен бик яратам. Бик яратып эшләдем. Мәктәптә яраткан дәресем хезмәт дәресе иде. Мин моның өчен укытучыларыма рәхмәт. Без инде бияләй тегүләр булмасын, тегү, шигү эшләре булмасын, гомумән бәйләү эшләрен бик яратып башкардым. Менә колфакка кирип киткәндә мин Казан федераль университетына укырга кергәч башланды бу. Ни өчен дигәндә, чөнки менә укытучыларыбызның милли бәйрәмнәрдә, конференцияларда, әдәби кичәләрдә колфак киеп йөрүләре миңа бер зур этәргеч булды. Мин аларга сокландым һәм менә шулай Түбәтәй дөньясына кирип тә киттем сизмәстән. Менә әйдәгез әле бүгенге эшләрегез белән дә танышып үтик әле. Без инде монда әлбәттә бик хисап күп колфакларыгызны күрәбез, шулай бит? Әйе, иң беренче мин Түбәтәй тегүдән башландым. Менә ул шушы формада Түбәтәй тегүдән башладым. Аннан соң инде бер төрле генә туйдырып җибәрү дөрес булмый инде, ләкин менә өстисе килә, шулай бит Түбәтәй булгач изү дә өстисе килә. Шуннан соң мин изүләр эшләргә өйрәндем. Аннан соң тора-бара билбаулар эшләргә өйрәндем. Менә хәзердә инде үз өстемдә бик ныклап эшлим. Яңадан яңа төрле милли эшләнмәләр, алкалар эшләргә тырышам, өйрәнү өстендә эш алып барам. Менә мин колфак дип атыйм, шулай бит, әмма сез Түбәтәй дип әйттегез. Әйе, хәзерге көндә бик популяр булган бу Түбәтәй дип атала инде безнең хатын-кызлар Түбәтәе. Менә колфаклар, менә мондый формаларда инде менә мисал күрсәтеп үтәм. Менә колфак ул күтәртелеп тора, ансы колфак дип атала, әблары Түбәтәй әйтеп үткәнемчә. Һәм сез инде безнең тамашачыларыбызга бүген колфак тегү серләренә төшендереп бетәчәксез, шулай бит. Менә гадәттән бу эш нәрсәдән башлана? Безгә нәрсәләр кирәк булачак? Иң мөһиме беренче чиратта теләк кирәк. Шулай бит, һәм нинди генә эшне башласак та, иң мөһиме теләк кирәк, һәм шундай тридем без милләткә карата мәхәббәт хисе булырга тиеш. Инде материалларга килгәндә, без алабыз бәрхет тукымасы. Бу безнең бик матур тукыма, затлы тукыма, бай тукыма, һәм ул тегәргә дә бик җайлы. Шуннан соң иң төп өлеш фетр тукымасы. Бу безнең Түбәтәйнең төп өлеше. Без аңа материалны, тиешенчә материалны кисеп алабыз һәм тегеп чыгачакбыз. Үскө өлеше, менә бу түгәрәк өлеше һәм ян өлеше. Менә без аны тегеп чыгып,
Монсы инде әзер вариант шулай бит, тигеп алып килдем. Һәм менә түгәрәк буенча тигеп чыкканнан соң, безгә түбәтәй формасына китерү өчен аны тигеп тоташтырып чыгара кирәк. Һәм шул вакытта бизәкне төрлечә бизәк куярга мөмкин. Менә мин монда сезгә күрсәтеп тәкъдим итәм. Мин менә мондай аппликация дип атала инде бу орнамент, татар бизәкле орнамент куеп тигеп килдем. Һәм менә шуңа тагында матурап җибәрер өчен, матурлабрак җибәрер өчен мин монда тиге алам. Төрле сәйләннәр, бисерлар, стразлар. Менә андый бизәкләр куйгач, түбәтәебез тагында тулланып китә, матур булып күзгә ташланып тора. Һәм аннан соң менә кайбер бизәкләрегезне безгә дә алып килгәнсез, әйдәгез тамашачыларга күрсәтеп үтик. Монда инде төрле төсләр кулланыла шулай бит. Түбәтәй теккәндә мин күбрәк милли бизәккә игътибар итәм, чөнки безнең миллилек чагылырга тиеш түбәтәйдә. Менә тукымалар хакында берникадәр сөйләшеп үттек. Менә төсләренә килгәндә, безнең бит инде татар халкының аның яраткан төсләре бар. Менә бу очракта алар истә тотыламы, әллә инде монда фантазияга ирек биреләме? Әлбәттә истә тотыла, чөнки мәсәлән, материалда бизәктә бер төрле булса, ул түбәтәйне ачмый. Ягъни бизәк күренми. Шуңа чагыштырма булырга тиеш инде. Мәсәлән, бизәк күп булып материал капланырга да тиеш түгел, һәм киресенчә материал күп булып, бизәк кичкенә бара тиеш түгел. Ягъни бер төрле пропорциялыкка килергә тиеш инде. Һәм шул вакытта инде образга да туры килергә тиеш. Әлбәттә, образга туры килергә тиеш. Төсләре, мәсәлән, яшел төсне алабыз икән, анда сары төс бик матур. Караңгырак төсләрдә көмеш төсләр бик матур. Менә шулай туры китерәбез инде. Аннан соң миңа калса, менә калфаклар матур, зәвыклы килеп чыксын өчен һәрбер останың үзенә күрә серләре дә бардыр. Сезгә килгәндә андый серләр булырмы? Әлбәттә, Сез инде менә хәзерге вакытта тиз генә аңлатып беттегез, шулай бит өнә алабыз, тукымалар алабыз дип, менә бәлки аның нечкәлекләрен дә әйтеп узарсыз. Иң беренче чиратта күңел җылын биреп эшләү кирәк. Минем өчен иң мөһиме шул, чөнки нинди генә эшкә тотынсаң да, әгәр дә күңел җылын биреп эшләмисең икән, ул бер вакытта да тиешенчә чыкмый. Киресенчә, күңел җылыңны биреп, эшеңне яратып эшлисең икән, ул һәр вакытта да син көтелгән нәтиҗәдән күбрәккә яхшырак чыгачак инде. Төп сере шунда, шулай бит? Минем өчен төп сер шул. Былай тегүгә килгәндә гади тегү инде, артык айырмасы юк дип әйтер идем. Менә шуннан да зур теләк булу бу инде иң мөһим шартларның берседер. Менә сез әйтеп үттегез бит инде үзлектән өйрәндем дип. Шулай да менә бүгенге көндә белемегезне ныгыту өстендә эшлисезме? Әлбәттә, кеше һәр вакыт үсештә булырга тиеш, һәр вакыт белемнәр алырга тиеш. Мин дә үз чиратында төрле мастер-классларга барырга тырышам, төрле дәресләргә тегү булмасын, шигү булмасын. Һәр вакыт үсештә үземнең белемне ныгытырга тырышам. Һәм шул вакытта үзегездә мастер-класслар үткәрәсез дип беләм. Әйме? Әйе. Аңлашылды. Менә әле күптән түгел генә сез сәләттә булгансыз икән. Әйе, мин сәләт мирас аланында булдым. Без балалар белән 14 көн дәвамында түбәтәй һәм изү комплекты ясадык. Минем дәресемә 40 бала йөрде. Без менә 14 көн эчендә алар белән милли комплект эшләдек. Бик яратып кабул иттеләр, бик теләп йөрделәр балалар. Мин бик шатландым. Канәгать калдыгыз. Субханалла. Менә без бит инде барыбыз да беләбез, гадәттә менә шушындый милли эшләнмәләрне инде сәнгать кешеләре куллана һәм шул вакытта укытучылар. Менә тагын кайсы өлкәгә, әгәр дә менә бу матурлыкны кертсәк, урынлы булыр икән? Хәзер түбәтәй киеп йөрү модага кереп китте. Һәм бу бер яктан бик сөенечле. Без үзебезнең татар кызы булуыбызга горурланырга тиешбез. Аны күрсәтергә тиешбез, оялмаска тиешбез. Менә шул ук әйтик, әдәби кичәләр, менә университетларда, мәктәпләрдә үтә торган конференцияларда киеп йөри алабыз, театрларда бер сүзсез инде. Тагын шулай очрашуларда, гомумән бик күп җирдә кияргә була, иң мөһиме. Әйтик топшыруларда. Топшыруларда популярлаштыру, үзеңнең татар кызы булуын күрсәтү, ул бары тик үзебездән тора. Менә театр дип әйтеп үттегез, мин беләм, сез спектакльләр карарга да яратасыз, шулай бит? Һәм миңа калса инде театрга йөрү, ул әлбәттә сезнең менә бу эшегездә дә бик нык ярдәм итә торгандыр. Чөнки милли бизәкләрне без театр сәхнәләрендә дә күрәбез. Менә тагын сезгә театр ниләр бирә? Театр иң беренче чиратта минем өчен ул рухи азык алу урыны. Чөнки без менә ял итү өчен дә, рәхәтләнеп күңел ачу өчен дә театрга барабыз. Анда безнең тарихыбыз чагылган. Без менә укытучы ягыннан әйтәм инде, театрларга барып, үзебезнең тарихны өйрәнәбез, аны киләчәк буынга тапшырабыз һәм милли киемнәрдән бару үзе бер күңелле дип әйтим инде. Шуңа күрә миңа калса театрга йөрергә кирәк. Игътибар
ничек әйтим инде, яратып бирергә кирәк. Ул безнең мәдәни байлыгыбыз. Саны карарга, сакларга һәм киләчәк буынга тапшырырга тиеш. Әлбәттә шулай. Менә колфаклар турында сөйләшүебезне дәвам итсәк, без инде әйтеп беттек, менә шушындай колфаклар бүгенге көндә аеруча популяр дип әйбет. Тик шулай да менә колфакларның башка төрләрен сораучылар бармы? Әлбәттә бар, төрле кемдер размерын башка төрле сорый мәсәлән, кемдер аңа башка төрле формада кирәк. Мәсәлән, бизәкләр гомумән башка төрле формасы. Әлбәттә һәр кешенең теләген чаңгашырга тырышам һәм үзе теләгән түбәтәйне тегеп бирәм колфакны. Әгәр дә мәсәлән менә сезнең колфакларыгызга игътибар итсәк, монда инде без ике төрле размер күрәбез, шулай бит? Ике төрле, әмма монсын киергә була яулыклар белән бик матур. Аның алда чыгарылган өлеше бар. Һәм ул яулык белән кигәч бик матур тора. Менә бизәкләренә килгәндә, монда инде бизәкләрдә бик күп төрле, шулай бит? Менә гадәттә нинди бизәкләр сайлыйсыз? Иң мөһиме милли бизәккә игътибар итәргә тырышам, чөнки әйтеп үткәнемчә түбәтәйләрдә ул безнең чагылырга тиеш. Шулай ук сәйләннәр кулланам бик күп төрле. Алар түбәтәйне бойтып җибәрә, стразы дип әйтик инде, төрле бисерлар. Ул бизә өлеше ул һәркемнең үз теләге. Иҗади эш, Аңа бер кирип киткәч, ул бик күңелле процесс дип әйтим. Бизисе килә, матурлысы килә, төрледән төрле үзеннән үзе килеп чыга. Менә бүгенге көндә бит инде без заманчалаштыру сүзен бик еш кулланабыз һәм әлеге сүздә генә калмый, без инде аны көндәлек тормышта да кулланабыз бит инде. Менә бизәкләрне заманчалаштыруга карашыгыз. Бик уңай карыйм, чөнки заманча киенеп йөрү, модага кертеп җибәрү, ул минемчә бик яхшы. Көндәлек тормышта да менә без киемнәребезгә милли бизәк өстибез икән, ул бик сөенечле булыр иде миңа калса, һәр вакытта да. Башкача була да алмый. Бик яхшы. Илюзә менә безнең хәбәрчебез милли бизәкләр хакында сюжет әзерләде. Бергәләп карап үтик әле, миңа калса сезнең өчен дә, минем өчен дә һәм безнең караучы тамашачылар өчен дә бик кызыклы булыр. Игътибар экранга. Татарның милли бизәкләре аңа гына хас кием-салым, көнкүреш әйберләре. Йортларны бизәү өчен кулланыла торган бер үзенчәлек ул. Ләлә чәчәге, үрмәгелләр, геометрик формалар, нәкъ менә шушы орнаментлар ярдәмендә ата-бабаларыбыз көндәлек тормышын бизәгән. Белгәнебезчә, һәрбер милләтне айрап тора торган бар билгеләр. Менә шул иң төп билгеләрнең берсе ул билгеле төп билгесе ул бизәк. Йорттагы бизәкләргә, тәрәзәдәге бизәкләргә, уелган бизәкләргә, капкадагы бизәкләргә игътибар итәбез. Һәм инде үй эченә кергәннән соң билгеле интерьерда булган шулай ук текстиль, тукыма булган тукымаларга, шигүләргә һәм башкаларына игътибар итмичә калмыйбыз, чөнки аларда да шулай ук безнең яшәешебезнең күренә. Бар төрки дөньяга хас орнамент ул да булса ләлә чәчәге. Татарда ул төп мотив. Халык өчен бу барыннан да элек яңарыш символы. Аннары динебез белән дә бәйле. Шулай ук тагын безнең инде солярный знак диләр аны. Ул кояш дип тә әйтергә мөмкин, мәңгелек билгесен чагылдыра торган билге ул хач. Монда аның төрле без конфигурациясын күрәбез. Ул татар киләмнәрендә бар, ул безнең шигүдә дә бар, ул бар башка халыкларда да бар. Мәсәлән, монда без күрәбез үзебезнең капкалардагы булган бизәкләрендә күрәбез. Без монда күрәбез алкадагы ювелир заркан сәнгатендә булган үсемлек чәчәкне дә күрәбез. Бүгенге көн осталары халкыбызның милли орнаментларын замана эшләнмәләренә дә төшерә. Келәм дисеңме, сөлге, баш киемнәре, бизәнү әйберләре һәр кайсында бар. Геометрик фигураларны күрәбез. Аларның төрле конфигурацияларын күрә алабыз. Беренче чиратта ул инде эчпишмак формасында һәм ул аннан ромб формалары дип күрсәтелә. Ул ромблар безнең тәрәзә йөзлекләрендә дә бар, йортларда куелган. Билгеле, алар зур мәгънәгә я алар саклау функциясын үтәгәннәр. Хатын-кыз символикасы булып күрсәтелә, мәсәлән, эчпишмак. Халкыбызның милли бирасы бизәкләрдә дә чагыла. Без яшь буын аларның мәгънәсен белергә, кадерләп сакларга, киләчәк буыннарга да җиткерергә тиешбез. Әлбәттә шулай, милли бизәкләребез, эшләнмәләребез һәм әлбәттә инде телебез яшәгәндә милләтебезнең дә киләчәге якты булыр. Шулай бит. Менә Илюзә, сезнең хакта сөйләшүебезне дәвам итсәк, сез бит әле мәктәптә түгәрәк алып барасыз икән, әйбит. Шул хакта да сөйләп итсәгез иде. Укыту белән бер рәттән түгәрәк алып бара башладык. Узган елдан башланды бу түгәрәк. Бу түгәрәк милливлеккә бер адым дип атала. Аның исеме дә юкка гына алай атылмады. Без менә мәктәп укучылары белән милливлеккә адым атлыйбыз. Якынаябыз. Әйтик, көндәлек тормышта милли бизәкле
эшләнмәләр тудыру безнең төп максатыбыз. Минем дәресемә 30 бала йөри. Бу төрле яшьтән 1нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр кызлар киләләр. Без алар белән һәр атна, һәр көн түбәтәйләр, әйтик менә изүләр, билбаулар тегәбез. Һәм әлеге түгәрәк татар телендә ул бар башлый. Монда икеләтә файда дип әйтергә кирәк. Беренчедән туган телгә өйрәнәбез, икенчедән милли бизәкләр турында сөйләшәбез, һәм өченчедән рәхәтләнеп юл итәбез. Менә бит ничек әйбәт. Илюзия, менә бүгенге көндә нинди максатлар белән яшисез? Әлбәттә, минем укытучы буларак төп максатым ул балаларга тәрбия бирү, аларны туган телебезгә, ана телебезгә өйрәтү. Бу минем төп максатым хәзерге көндә, һәм әлбәттә инде шушы Түбәтәй Тегү өлкәсендә дә минем максатларым зурдан. Киләчәктә тагын да ныклабрак өйрәнеп, шулай ук курслар, мастер-класслар оештырып, тагын да менә белемнәрне ныгытасым килә. Үсештә буласым килә һәр вакыт. Һәм хәсите ясау турында хыялланасыз икән, ясау турында хыялланам, чөнки хатын-кызларның ул күрсәтеп тора торган иң матур эшләнмәсе дип әйтер идем. Ул бик матур, һәм мин аны үзем дә эшләп карыйсым килә. Аны безнең кияүгә чыккан кызлар кия торган булган, һәм менә кияүгә чыган кызларга кияүгә чыкканда хәсите киеп чыгу ул миңа калса бер төрле горурлык булыр иде. Һәм никах күлмәкләрен бизәп торыр иде, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Менә соңгы елларда яка чылбырлар да бик популярлашып китте. Әйткәнебезчә, милли киемнәр торган саен популярлаша, һәм бу бик яхшы. Киләчәктә дә ул үзен югалтмасын иде. Һәр вакыт һәм шушы милли киемнәргә тартылучы татар кызлары булсын иде һәр вакытта да. Илюзия, менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә мин шуңа игътибар иттем. Сез һәр вакыт социаль челтәрләрегездә дә саф татар телендә матур фикерләрегезне язып барасыз. Һәм шундый бер фикерегез миңа аеруча да ошады. Сез анда мондый юллар язгансыз. Йөземдә, гамәлләремдә, сүзләремдә яшәсен милләтебезгә хөрмәт, кадер һәм тугрылык дигәнсез. Һәм миңа калса, әлеге сүзләрегезгә менә шушы эшләрегез дәлил булып тора торгандыр. Һичшиксез, мин укытучы буларак та мин һәр вакыт үрнәк булырга тиеш балаларга. Ул минем кыяфәтемдә, йөземдә, телемдә һәр вакыт чагылырга тиеш дип уйлыйм. Онан соң әле сез актив рәвештә төрле бәйгеләрдә дә катнашасыз, бугаймы? Бәйгеләрдә дә катнашырга тырышам, шулай ук төрле урыннар алам. Үзеңне күрсәтү һәр вакытта кирәк дип саныйм. Без яшь укытучылар, без һәр вакыт алда булырга тиеш, һәр вакыт үрнәк булырга тиеш, һәр вакыт максатчан булырга тиеш. Шуңа тырышам бәйгеләрдә катнашырга. Менә аннан соң шулай социаль челтәрләрегезгә тукталып үтсәм, сез анда безнең инде атаклы актерларыбызның берсе Эмиль Талиповның бик матур сезгә биргән киңәшләрен урнаштыргансыз. Менә әлеге сүзләренә карата да фикерегезне әйтсәгез иде. Эмиль Талип белән без Шәрик клубында очрашкан идек. Алар очрашулар оештырдылар. Һәм ялгыш ул үзе дә әйтте, аның әти-әниләре шулай укытучы булганнар. Ул укытучы гаиләсендә үскән. Һәм менә ул минем шулай укытучы булганымны белде дә, һәм шулай үз теләкләрен әйтте. Син бер вакытта да курыкма диде ул. Менә курыкмаска кирәк дип әйтте инде, үз киңәшләрен бирде. Һәм һәр вакыт милли булуың белән горурланып яшәргә дип. Һәм менә балаларга дәрес биргәндә дә аны инде үзең аша үткәреп, спектакль кебек укучылар хузурына тәкъдим итәргә дигән чыннан да бик матур фикер, бик матур теләкләр. Илюзия, менә тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә, бәлки инде тамашачыларыбызга нәтиҗәне дә күрсәтербез. Бу инде әлбәттә эшләнеп бетелмәгән вариант, шулай бит? Менә хәзер күрсәтеп үтәм. Менә Түбәтәй күрсәтеп үтәм. Менә шушылай бизәкләр өстәсәк, безнең тагын да яктырып китә бизәк Түбәтәебез. Гади генә бизәк түгел, менә сәйләнәр белән, мәсәлән, бу кырыйларга сәйләнәр куялабыз. Гомумән, хыялларыбызны чаңга ашырып, менә шу Түбәтәйдә күрсәтә алабыз төрлечә. Һәр кемнең үз фантазиясе, үз иреге. Илюзия, бик зур рәхмәт сезгә, инде сезнең белән саубуллашыр мизгелләрдә килеп җитте. Алга таба да эшләрегез уң булсын. Горыф-гадәтләребезне, шул ук вакытта инде милли бизәкләребезне халкыбызга тәкъдим итүдә сезгә инде зур уңышлар телибез. Әфәрин дип әйтәсе килә. Киләчәктә дә эшегез сезгә бар тик рәхәтлек китерсен һәм һәр вакыт үсештә булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Алга таба да сезгә бик зур уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Һәм миңа калса, безне караучы тамашачыларга да бүгенге тапшыруыбыз бик кызыклы булгандыр. Бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.